İsen misiniz? Efirde oңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Әлмәткә илебезнең фән һәм югары белем министры Валерий Фальков килде. Ул алдынгы инженерлык мәктәпләре җитәкчеләренең семинар киңәшмәсендә катнашты. Проблема дефицита кадров в экономике вообще и инженерных кадров в первую очередь. Колабызда Инҗи Мөәминова истәлегенә әдәби-музыкаль очрашу узды. Әдибәнең иҗатына багышланган чара укучыларны, каләм осталарын һәм татар җәмәгатьчелеге вәкилләрен берләштерде. Укытучы булара Инҗи апа хәтерли мин әле бүгенгедә җыры белән татар дөньясында, татар мәктәбендә танылган шагыйрә. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә яшь хәрәкәт инспекторлары бәйгесе узды. Ярышлар 2 көн дәвам итте һәм 34 команданы җыйды. Мы следим за безопасностью, чтобы никто не нарушал правила движения. Әлмәттә алдынгы инженерлык мәктәпләре җитәкчеләре өчен технологик суверенитетны кадрлар белән тәэмин итү семинар киңәшмәсе булды. Очрашу югары нефть мәктәбе фәнни белем бирү үзәге мәйданчыгында узды. Семинар эшендә Россия Федерациясе фән һәм югары белем министры Валерий Фальков һәм Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Семинар башланганчы ук кунаклар үз имзаларын холдагы стендларның берсендә калдырды. Рөстәм Миңнеханов алга дип язса, Валерий Фальков добрый путь, хәерле юлга дип өстәде. Алдынгы инженерлык мәктәпләрен булдыру буенча масштаблы проект югары квалификацияле белгечләр әзерләүгә юнәлдерелгән. Семинарда чыгыш ясаганда Россия фән һәм югары белем министры билгеләп үткәнчә, инженер белемен дөньяда иң яхшысы булсын өчен үзгәртеп кору бүгенге вакыт чакыру вазгыятының төп бурычы. Наша жизнь стремительно меняется. Тормышыбыз бик тиз үзгәрә. Без яңа технологик төзелеш алдында һәм эш бирүчедән, тармактан, индустриядән сораулар университетның үзгәрергә тиешлеген күрсәтә. Беренче чиратта инженерлык белем бирү өлешендә. Бу гомумән икътисадта кадрлар дефициты һәм беренче чиратта инженер кадрлары проблемасы белән бәйле. Проблема дефицита кадров в экономике вообще и инженерных кадров в первую очередь. Министр мәсьәләнең әһәмиятле нюанслары барлыгын һәм семинарда аларны тикшерү өчен реаль мөмкинлек барлыгын өстәде. Рөстәм Миңнеханов үзенең чыгышында Татарстан илнең башка төбәкләре кебек үк инженер һәм эшче һөнәрләр белгечләре җитмәү проблемасы белән очрашуын билгеләп үтте. Аның сүзләренчә, узган елда республикада сәнәгать җитештерү күләме 4,7 триллион сумга якын тәшкил иткән. Әлеге күрсәткечкә төп өлешне нефть чыгару, нефть химиясе тармаклары һәм машина төзелеше кластеры кертә. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, бу проблеманы хәл итү өчен яңа белем бирү моделендә университет һәм товар җитештерүче мәнфәгатьләрен берләштерергә кирәк. Высшая школа живет своей жизнью, университеты, да? Югары мәктәп үзенең университет тормышы белән яши, товар җитештерүче үз тормышы белән яши. Товар җитештерүче беренчедән кадрлар саны җитми дип зарлана, икенчедән белгечләрнең квалификация дәрәҗәсе аларның соравына туры килми ди. Не соответствует их запросам. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов инженерлар әзерләү өчен лабораторияләргә һәм ресурс үзәкләренә акча кертергә кирәклеген ассызыклады. Нужна лаборатория. И этот инженер не лекции должен слушать, он должен в лабораториях работать, и они должны быть исследовательскими центрами. Республикада белгечләр әзерләү өчен 50-гә якын ресурс үзәге булдырылган инде. Моннан тыш 5 республика югары уку йорты базасында 6 алдынгы инженерлык мәктәбе эшли. 106 лет назад большевики здесь построили школу. До этого здесь было медресе. Медресе – это школа-приходская школа для мусульман. Панель сессиядан соң хөрмәтле кунаклар өчен экскурсия оештырылды. Беренче объект Мирза Тахиров исемендәге беренче лицей. Аның территориясендә бассейн һәм скалодром белән спорт комплексы, зур аудиторияләр, музыка студиясе, остаханәләр һәм гаражлар белән комплекс бар. Кунаклар белем бирү эшчәнлеге белән шулай ук Каракүз балалар бакчасында да таныша алдылар. Кунакларны җыр белән Әлмәт иҗтимагый үзәгендә дөнья халыкларының музыка кораллары күргәзмәсендә каршы алдылар. Аларга күп функцияле мәдәни мәгариф киңлегендә телләрне һәм табигый фәннәрне ничек өйрәнүләрен күрсәттеләр. Интерактив фәнни танып белү үзәге белән таныштырдылар. Мы проехали сейчас, вот посмотрели школу. Это не школа, просто вот. Без хәзер төрле җирдә булдык, мәктәпне карадык. Бу мәктәп күрсәтү өчен түгел, эчке яктан төбәк үсеше стратегиясе белән тудырылган мәктәп икәнен күрдек. Модель төзелүеннән балалар һәм өлкәннәр өчен үз-үзеңне тормышка ашыру өчен бөтен мөхит булдырылган икәнен аңладык. Для старших создана вся среда для самореализации.
Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Бу елның 18 майында Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Абдулла Алиш исемендәге әдәби бүләк иясе, якташыбыз укытучы шагыйрә Энҗе Мөәминованың тууына 100 ел тула. Шул уңайдан Әлмәтнең 2 номерлы лицейында әдәби музыкаль очрашу узды. Журналистлар, язучылар, калабызның татар җәмәгатьчелеге вәкилләре каршында әдибәнең иҗатына багышлап, укучылар истә калырлык чыгышлар әзерләгән иде. Аларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. 2 дистәдән артык шигырь китаплары, күп санлы очерклар, дистәләгән җыр сүзләре авторы, укытучы мөгаллимә Энҗе апа турында сүзләрбез. Шагыйрә Энҗе Хилалетдин кызы Мөәминова 24 елның 18 майында Әлмәт районы Яңа Кәшер авылында дөньяга килә. Әтисе Әлмәтнең оста тимерчесе, аңа гаиләсе белән авылдан авылга күченеп йөрергә туры килә. 31 елга кадәр алар хәзерге Азнакай районы Тымытык авылында яшиләр. Аннан кабат Әлмәткә әйләнеп кайталар. Биредә 1941 елда татар урта мәктәбен тәмамлагач, Энҗе Мөәминова укытучылык эшен башлап җибәрә. Башта Әлмәт районының Югары Мактама авылы мәктәбендә, аннан соң Мәмәт һәм Габдрахман авылы мәктәпләрендә математика укыта. Югары белем алып кабат Габдрахманга кайта да 1974 елга кадәр бер өзексез эшли. Озын иҗат гомерендә алалар эшендә, балалар эшендә бердәй актив яза. Аның Ефәк яулыгым исемле беренче шигырь китабы 1961 елда басылып чыга. Шуннан соң әниләргә һәм нәниләргә шигырьләр, синең өчен язам, үрдәгем үпкәләде, бүләгем һәм башка китаплар дөнья күрә. Аның шигырьләрендә һәм поэмаларында гади хезмәт кешесенең уй-хисләре, хыял омтылышлары, тормыш яшәеше. Аның зур юбилей, масштаблы юбилей чарасы көз көне укытучылар gününde үткәреләчәк. Һәм инде төп максат монда иҗат итүче укытучылар арасында бәйге игълан итеп, аларның эшләренә йомгак ясау. Чөнки укытучы булара Энҗе апа хәтерле мин әле бүгенгедә җыры белән татар дөньясында, татар мәктәбендә танылган шагыйрә. Шуңа күрә инде менә без акцентны шуңа ясыйбыз. Лицей укучылары чыгышында Энҗе Мөәминованың сугыш чорын чагылдырган шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар. Җырларның берничәсен авторы Розалия ханым Галләмова үзе дә башкарды. Энҗе апа үзе исән булмаса да, инде аның 100 еллыгын билгеләп үтүне без үзебезнең бурычыбыз дип санадык. Инде оныкчыгы Әмирәнең бездә укуы безгә тагын да зуррак стимул бирде. Шуңа күрә бу чарага инде без көздән үк әзерләнә башладык, февральдә ныклап тотынган идек. Һәм менә ниһаять апрель аенда аны үткәреп җибәрергә насыйп булды. Сүз уңайыннан әдәби музыкаль кичәдә катнашкан балаларның барысы да татар телен, рус теле төркемендә өйрәнә. Лицейның математик юнәлештә тирән белем бирүендә исәпкә алсак, шагыйрәбез үзе математика фәнен укыткан. Биредә Энҗе Мөәминованың лаеклы дәвамчылары үсүенә шик калмый. Безне каршы алыр көн җиткәнче бирсен Ходай сезгә сабырлык. Сөйкле язучыбыз Энҗе Мөәминованың 100 еллыгы уңайыннан оештырылган әдәби музыкаль кичәдән тыш 2 номерлы лицейда татар телен үстерү юнәлешендә ярыйсы ук башка саллы эшләрдән башкарыла. Мисал өчен, атнасына 3 тапкыр биредә 1-9 сыйныф укучылары татар теле дәресләрен өйрәнә. Шуңа өстәп, нәкъ менә лицейның татар теле укытучылары шәһәр күләмендә уза торган Исәнме Тукай квестын оештыручыларда. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәким байда кунакта. Әнә шундый исемле экскурсияны Бөгелмәнең татар мәдәнияте үзәгендә оештырганнар. Биргә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары чакырылды. Интерактив программаны безнең төшерү төркеме карап кайтты. Сүз Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиевага. Балаларны Гөлкәй белә аның әбисе каршы ала. Серле сандыкны ачып, серле ачкычны алгач кичкенәләр 1903 елда салынган йорт буенча экскурсияга юл ала. Хәзер татар мәдәнияте үзәге булып торган бина элек сәүдәгәр Мөхәммәд Шакир Хәкимовның сату итә торган йорты булган. Биредә беренче тапкыр тавышсыз кинода күрсәткәннәр. В нашем городе есть... Безнең шәһәрдә искиткеч, истәлекле урын татар мәдәният үзәге бар. Ул сәүдәгәр Хәким бай йорты. Бу экскурсиядә без балаларны Хәким бай белән таныштырабыз. Ул меценат булган, күп яхшы эшләр башкарган. Балалар экскурсиядә булып кына калмады. Алар сәхнәгә чыгып театрда уйнады. Бу эшне оештыруга татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре күп көч куйган.
Монда төрле чаралар үтә, балалар белән уйныйлар, җырлыйлар, шуңа бик кызыксыналар инде балаларыбыз. Безнең менә монда килүебез, бу мәдәни үзәккә беренче генә түгел, без инде икенче тапкыр киләбез. Монда бик күп чаралар үтә. Бүген дә безнең төбәкнең бик күренекле шәхесебез Хакимбайның йортын, тормышын, үткән иҗатын күрергә балалар белән музейын карарга килдек. Балалар өчен кызыклы булган тагын бер урын бу мастер-класслар оештырган бүлмә. Биредә балалар татарча җырларга, биергә, уен коралларында уйнарга өйрәнде. Хакимбайда кунакта интерактив чарасы май азагына кадәр дәвам итәчәк. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә куркынычсыз тәгәрмәч республика яшь хәрәкәт инспекторлары бәйгесенең муниципаль этабы узды. 2 көнгә сузылган ярышта шәһәр һәм районның авыл мәктәпләреннән 34 команда катнашты. Светофорики! Наш девиз. ПДД ты должен знать обязательно на 5. Куркынычсыз тәгәрмәч яшь инспекторлар бәйгесе Әлмәт районы укучылары арасында популяр. Командалар бәйгегә алдан ук җентекләп әзерләнә. Оештыручылар да биремнәрне тормышта файда китерә, алырлык итеп эшләргә тырыша. Алар балаларга мәктәпкәчә яшьтән үк юл йөрү куркынычсызлыгы кагыйдәләрен өйрәтү төп максат дип билгеләп үтә. Конкурс традиционный, проводится он ежегодно. Конкурс традицион, ул ел сайын үткәрелә. Бүген шәһәр мәктәпләреннән 20 команда, иртәгә авыл мәктәпләреннән 14 команда катнаша. Әлбәттә, әлеге бәйге балаларга тагын бер кат юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәнергә, кабатларга ярдәм итә. Ярыш балаларның тормышын һәм сәламәтлеген саклап калуда ярдәм итү өчен оештырыла. Ради сохранения жизни и здоровья детей. Бей одна. Ребят, сколько будем? 2? Одну? Куркынычсыз тәгәрмәч бәйгесе практика һәм теория өлешеннән тора. Катнашучыларга 5 станция үтәргә кирәк. Алар арасында юл хәрәкәте кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, автошәһәрчек, велосипедны фигуралы йөртү, тормыш иминлеге нигезләре буенча биремнәр бар. Иҗади өлештә балалар алдан әзерләнгән тамаша күрсәтте. 7нче мәктәптән дорожный патруль командасының яшь инспекторлары юл йөрү кагыйдәләрен үтәү бик мөһим икән ассызыклады. Чтобы была безопасность на дороге и знать ПДД хорошо, чтобы меньше людей погибало на дорогах. 26-нчы инженерлык лицей мәктәп командасы бу бәйгегә аеруча тырышып әзерләнгән. Иң яхшы результат тормыш иминлеге нигезләре буенча биремнәрдә булыр дип уйлыйлар. Транспорт хәрәкәтләре санын киметү өчен барлык катнашучыларга да игътибарлы булырга кирәк дип тә өстиләр. Ну, это безопасность, это мы следим за безопасностью, чтобы Никто не нарушал правила движения. Все были здоровы и никто не попадал в ДТП. Бәйге нәтиҗәләре буенча һәр катнашучы истәлекле бүләк алачак, ә җиңүче велосипед иясе булачак. Алсунариева, Диана Юдина, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең юбилейный спорт сараенда зур спорт бәйрәме бердәм эшче хоккей лигасы сезонының тантаналы ябылышы узды. 2023-2024 елга Татнефть профкомы кубогы өчен 24 команда көрәште. Хоккей сөючеләр, любитель һәм спорт школьник дивизионнары финалы шаһитлары булды. Сүз Ләйсән Галиевага. Бүген юбилейный спорт комплекс үзәгендә бәйрәм атмосферасы хөкем сөрә. Җанатарларны бу сагадан ук күңелле каршы алалар. Биредә интерактив мәйданчыклар һәм концерт программасы оештырылган. Теләгән һәркем спорт дөньясына чума алды. Икемеңдә 23-2024 еллар сезонында Татарстан Республикасының көньяк чыгышын урап алган хәвәскәрләр ярышлары хәвәскәр һәм спорт мәктәбе дивизионнарында узды. Командалар хоккейчыларның спорт усталыгы дәрәҗәсе буенча беленә. То, что сейчас рабочая хоккейная лига. Хәзерге вакытта хоккей лигасының мондый үсеш дәрәҗәсенә ирешүе катнашучыларның усталыгы буенча берничә дивизионыбыз булуы бу теләк, тәҗрибә барлыгы турында сөйли. Һәм без бу мөмкинлекне эшчеләребезгә бире алуыбызны күрсәтә. Есть, и мы эту возможность предоставляем.
Бірінші күнні Хаваскар дивизионының ең күчлі командасы белгіленді. Финалда Спутникны Шишмауил командасы жеңді. Дивизионның бронза призері болып Татекс командасы хоккейшылары шықты. Бронза үшін тағын бір матчта Эмма Спорт школьник дивизионында УТНГП һәм Альметьев нефть ойнады. Үшінші орында Гуазашкартушилер. Дивизионның түп трофейі үшін Жәлел нефть һәм Милля нефть командалары ұшырашты. Стадионның трибуналарында Россия чемпионатлары матчларына ұқсаш көрініш. Жанатарлар үз ұйышмаларының командалары үшін бар күшлерін беріп тұрды. Командная игра, бірге жиылып, бірге қуанышып, шатланышып уақыт өткеру. Сіз кімлер үшін мұнда жан атасыз енді бүгін? Балалар миллионер түшінде, мен алар білән енді, қаршы келмеймін. Бәлекей енді дұрышты, мұнда келгештен бош қолы келмеймін де. Матч үшін мәгънәсендә финалга лайыклы булып чыкты. Җиңүче 3нче периодта гына 5-3 исәбе белән билгеләнә алды. Милли нефть спортчылары көчлерәк булып чыкты. Тренировки, труд. Тренировкалар, хезмәт, дисциплина шул таблодагы нәтиҗәне бирә. Вот и результат табло. Бергә эшлибез, тренировкаларга кадәр бергә яшибез. Аннан соң да бергә бөтен нәтиҗәсе шуннан. Тик беренче чиратта дисциплина, моның өстендә эшлибез. Над этим работаем. Мәртәбәле кунаклар истәлекле бүләкләр белән иң яхшы уенчыларын да бүләкләделәр. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмә телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.